Праздником. Бәйрәм көнендә истәлекле вакыйга. План буенча нәкъ билгеләнгән вакытта, билгеләнгән урыннан тайпылмыйча, төгәллек белән Айсылу комплексы уң як тоннельне казып чыга. Зеландтан Академия станциясына кадәр аралык 900 метрга якын. Казу комплексы аны ярты елда уза. Ул аена 200 метрны үтәргә сәләтле. На первом пусковом участке второй линии 6 тоннелей. Икенче линияның беренче участогында 6 тоннель булачак. Бүген өченчесе казылып бетте. Аларның озынлыклары төрле. Бүгенгә тоннельләрнең 65%-ын үттек дип әйтергә була. Рөстәм Минханов эш барышы белән танышты. Метро төзелеше график буенча бара. Кирәкле ремонт эшләрен башкарганнан соң якынча бер айдан Фучик урамына кадәр булган тоннельне казый башлыйлар. Соңгы ел ярымда метро төзелешендә үзебездә җитештерелгән җиһазларны куллануга күчкәннәр. Проектировщики проектируют кольцо на станции Дубравная, пересечение, и на станции Ешлек. Сейчас выбран первый пусковой участок второй линии. Вот 4 станции. Сахарова, Зеланд, это Ломжинская, Академическая, это Завойского, и столетие ТСР будет на пересечении пересадочная станция. Икенче линияның беренче участогы 4 станциядан торачак. Аларга Зеланд, Тулпар, Тассырның 100 еллыгы һәм Академия атамалары бирелгән. Гомуми озынлыгы 6 чакрымга якын. Халык беренче участокның кулланылышка тапшырылуын көтә. Бик кирәк, бик көтә бездә. Хәзер әйбәт, конечно, була. Әйбәтрәк. Чем раньше, тем лучше. Это удобно очень для людей. Безнең өчен метро бик уңайлы, икенче транспортка күчеп утырасы да булмый. Икенче линияның беренче 4 станциясын 2027 елны ачырга ниятлиләр. Гөлназ Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.